Бәле һинең янга. Алып килде халык хәтере. Булат ханап йылдар үткәндә әле. Башкорт иле өсөн һин тере. Рухың арнап укыр дәгаларда. Исемеңде кат-кат даңлайдар. Һинең гадәттәрде өлгү итеп, упатлана безнең малайдар. Күгәрсен районының Худайбердин авылында Шәһид Худайбердин исемендәге район премия лауреаттарын тәбрикләү сарахы үтте. Юла буенча тантана Шәһид Худайбердиндың бюсты янында узгарылды. Мы искренне гордимся нашим земляком, который посвятил свою жизнь служению Отечеству, который является соавтором автономной Башкирии, который является героем прошлого столетия и нынешнего. Дорогие друзья, дорогие лауреаты, вы действительно настоящие последователи и продолжаете традиции, заложенные в далеком 98 году. На сегодняшний день премии Шагита Худайбердина удостоены 34 человека. Мы вас сердечно поздравляем с этим, то что вы также являетесь лауреатами премии Шагита Худайбердина. Мәртәбәле премия быел педагогик хезмәт ветераны, мәгариф отличнигы, үз эшмәкәре язучысы Галия Әлимужинага һәм Күгәрсен мәгълүмат үзәгенең директор урынбасары, журналистлар союзы агзаһы, язучысы журналист Наилә Кушнировага тапшырылды. Әйткәндәй, 2 лауреат та район кимәлендә уңышлы эшләп килгән Олы Өйек буенда әдәби берекмәнең актив агзалары. Сегодня у литературного объединения района Олы Өйек буенда двойная радость. Нам очень приятно, что 2 самых опытных члена нашего объединения сегодня получили заслуженную награду премии имени Шагита Худайбердина. Галия Апай, так мы ее называем, одна из самых опытных руководителей нашего объединения. И Наиля Явдатовна — это люди, которые знают, что при помощи любой детали, любого эпизода и какой-то темы, идеи можно преподнести все, что угодно. Это люди, которые знают, что при помощи слова можно научить подрастающее поколение, воспитать примером и показать, что в каждой семье могут быть как печальные события, так и радостные события. Это люди, которые какой-то своей мягкой критикой умеют взрастить молодое поколение, которое пишет стихи или прозу. Премия тапшыру барышында лауреаттар, сакырылган кунактар үзләренең фикерләре менән уртаклаштылар. Медалдар, сәскәләр тапшырылып, йылы һүзләр әйтелгәндән һуң кунактарны Худайбердин музеена сакырдылар. Әдиптең тормыш, хезмәт юлын, уның бала сагын, бар булмышын яктырткан музей кумарткалары хакында, музей тормышында озак кайнап яшәгән Вәсилә Зәки кызы Әмирова һөйләп үтте. Урындагы мәктәп укучылары Худайбердиндың иҗадына байкау яһаналар. Әдиптең үзенең ижадынан, оның хезмәтен данлаган шигырьләр кунактарга хуш килде. Юлга йыйнап күстең барын бергә. Әле һаман яккаш тиңнәр ярылып ята туган ерендә. Һине зурлай бүген Башкортстан, һинең исемең халык күңелендә. Үз иңдәре менән күтәрде ул. Көрәштең бик авыр йөктәрен, гомерен ул революцияның дан солдаты булып үткәрде. Һинең эштәр якты хыялдарың Башкортстаныңдың иңендә. Халык каһарманы мәңге үлмәй, алда бара шәһид бүгендә. Исеме уның һүнмәс өмет кебек, халык күңелендә мәңге яшәр. Шәһид исемен, шәһид батырлыгын һис үлтерә алмас үлемдәр. Шәһид Худайбердин кебек шәхестәр киләсәк безнең буында тәрбияләүдә зур роль уйнайдылар. Менә бу шәһид музеена гына килеп ингәндә лә шул тиклем күңелдә йылы тойгылар калдыра. Нәйсә еллар үтсә лә Шәһид Худайбердин уның исеме
халык күңелендә яшәй, һәм киләсәктә лә яшәячәк дип уйлыйм. Шигърият менән журналистика тере икән, ул яшәй икән, шәһид исеме һәрвакыт яшәячәк. Кызыклы экскурсия дагында лауреаттар үз хис-тойгыларын яшермәне. Был көн улар өчен тарихи дип билдәләнеләр. Он взял ответственность за судьбу своего народа башкирского. Он не побоялся ни тюрьмы, ни фронта, ничего он не боялся. Он шел вперед именно за свой башкирский народ, за его судьбу, за то, что вот как я сейчас, у меня вот мурашки по коже, как мы живем сейчас по сравнению с тем, как жили наши вот эти прабабушки, прадедушки, как им несладко жилось. И поэтому нужно быть благодарными.